Тапшыруның алдагы котлау сәламе Иске Кулатка районы Яңа Мастяк авылына юллана. Бүген үзенең туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Файзуллина Наилә Тәүфик кызы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Абдулхак Ибрагимович, кызлары Ләйсән кияве Илдар, Гөлия кияве Илмир, оныклары Тимур, Элина, Данил, әнисе Рауза Ибрагимовна, кайнанасы Разия Якубовна котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан хатыным, бәйләде безне Аллаһ Тәгалә гомерлеккә гаилә итеп. Әллә инде миңа гына шундый бәхетләр язганмы? Син бит минем өчен җир шарында да иң акыллы, иң сабыр һәм иң күркәм хатын. Мин беләм, ятлар гына түгел, хәтта үземә дә көнләшеп яшим бәхетемә. Бер кайчан бер мине кимсетмәдең, ирне ир итеп яшисең. Шын хатын буларак гаиләдә үз урыныңны беләсең, ә урының синең патшалар тәхете. Үрим сиңа чәчкәләрдән, таҗлар затлы ташлардан. Бирим сиңа иң кыйммәтле бүләгемне башлардан. Ә бүләгем ул гомерлек сөеп яшәгән йөрәк. Туган көндә шын күңелдән теләем сиңа теләк. Инде хыял күңелемдә күптәннән яшәп килә. Синең белән ул хыялда бриллиант тойларым җитә. Әби белән бабай булдык, оныкларым бар хәзер, ләкин һаман синең өчен мин җан бирергә әзер. Әниебез Яңа Зимница авылында Бахтияровлар гаиләсендә көтеп алынган балалары булып дөньяга туа, дип дәвам итәләр хат авторлары үз язмаларын. Безнең бәхетебезгә туган иң кадерле фәрештәбез, иң сөекле кешебез ул. Әниләрне сайлап алмыйлар диләр, ләкин язмыш безгә шундый әни бүләк итүе, ул гомердә дә рәхмәт укып туйгысыз иң кыйммәтле бүләк. Әни, ул һәрбер бала өчен саклаучы да, яклаучы да, җылаганда күз яшьләрен сөртеп алып, юата алучы да кеше бит. Сөеклебез, төн йокыларыңны йокламыйча, көндезен бары безнең хакта уйлап яшәгәнеңне бер көндә онытмабыз без, һәм ахыр сулышыбызга кадәр күкләрдән сиңа саулык сорарбыз. Яраткан әниебез, менә инде кабат туган көнең җитте. Син әле яшь, әмма инде байтак тәҗрибә туплаган хатын. Рәхмәт сиңа әниебез, әбекәебез, төн йокыларыңны йокламыйча, безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә. Күзләреңдәге бәхет ышкыннарын саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр, бик көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Әниемнең туган көне, алтын төсенә чумган. Димәк, бүген аңа бары бик аз әле яшь тулган. Син яшь әле, бик матур да, бик кадерле кешебез. Бәйрәмең белән котларга матур сүзләр эзлибез. Тик сиңа тиң сүзләрне без таба алмыйча интектек. Чөнки синнән гүзәлрәк бер ни дөньяда юк дидек. Барысы өчен рәхмәт сиңа яраткан фәрештәбез. Туган көнең белән котлап башыбызны иябез. Иң мөһим теләгебез ул бетмәс төкәнмәс саулык. Саулык ул матур тормышта иң олы булган байлык. Кадерле Наилә Тәүфиковна, якыннарыгызның бар теләкләре дә тормышка ашсын. Гомерегез матур, ә бәйрәмегез күңелле үтсен. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Шурахат мәңгі ешән кәйсіңа рахмәт.
tarix